Бырнай мәчетенең Казанның 3-нче Җәмигъ мәчете дигән исеме дә бар. Бу мәчетнең тарихы бик үзенчәлекле. Һәм бүген бер мәчет тарихы тапшыруында без сезне нәкъ шуның белән таныштырырбыз. 1799 елда Салих Мустафин исемле сәүдәгәр иске татар бистәсендә агач мәчет төзетә. Төзелгән бина Апанай мәдрәсәсенең шәкертләре өчен гыйбадәтханә булып тора. 1831 елда сәүдәгәр Салих Мустафин вафат була һәм мәчет мәхәллә мөселманнары карамагына күчә. Мәчеткә 3-нче Җәмигъ мәчете дигән исем бирелә. Гыйбадәтханәнең барлык чыгымнарын күп еллар дәвамында беренче гильдия сәүдәгәр Мөхәммәд Садыйк Бырнаев түләп бара. Бу шәхес турында аерым әйтеп узу дөрес булыр. Мөхәммәд Садыйк Бырнаев 19-нчы гасырның 2нче яртысында шәһәрнең иң уңышлы бай сәүдәгәрләреннән саналган. Ул шимал һәм җәнлек тиреләрен, сабын заводы продукцияларын сату белән шөгыльләнгән. Мөхәммәд Садыйк Бырнаев Казанның почетлы гражданины, беренче гильдия сәүдәгәре булган. Игелекле гамәлләр кылу гаиләсеннән килгәндер. Бабасы Ибраһим бай Бырнаев 1764 елда ук Казан артының Түбән Бәрәскә авылында беренче таш мәчет салдырган. Ибраһим бай 1774 елда кулдан язылган зур Коръән китабын беренче Җәмигъ мәчетенә, хәзерге Әл-Мәрҗани мәчетенә бүләк иткән. Шиһабетдин Мәрҗани бу хакта Ибраһим бай турында хәйриячелектә, химаячылыкта, ярлы фәкыйрьләрнең мәнфәгатьләрен яклауда аңа тиң кешеләр юк дип язып калдырган. Бер 1872 елда Салих Мустафин төзеткән агач мәчет янгында юкка чыга. Һәм шул ук елны Казан шәһәренең думасына Мөхәммәд Садыйк Бырнаевтан хат килеп төшә. Ул бу хатта янган мәчет урынына таш мәчет төзү өчен җир кисәге сатып алырга рөхсәт сорый. Шәһәр түрәләре аның үтенечен кире какмыйлар. Шул ук елны ташландык, шуп үләннәре баскан урыннарны чистартып, янып бетмәгән бүрәнәләрне читкә алып, нигез чокыры казыйлар. Мәчетне архитектор Петр Романов ясаган проект буенча төзи башлыйлар. Мәчет романтик рухтагы эклектика стилендә төзелә. Ул вакыттагы тәртип буенча мәчетләрнең проектын Мәскәү раслаган. Манараларны аерым төзергә рөхсәт бирмәгәннәр. Куелган таләп буенча манаралар мәчет түбәсендә генә урнаштырылырга тиеш булган. Мәчет төрле төсләр бизәлүе белән 15-17 гасырда Бухарада төзелгән гыйбадәтханәләргә охшый. Бинаның тышкы өлешендә урта гасыр татар һәм рус архитектурасы элементлары кулланылган. Эчке өлешендә болгар татар бизәлеше орнаментлары да урын алган. Бырнай мәчетенең манарасын төзү өчен аерым проект булдырылган. Аны архитекторлар Малиновский һәм Хрущнович башкарган. Манара бары тик 1895 елда гына урнаштырылган. Ә 1898 елда Мөхәммәд Садыйк Бырнаев вафат булган. Бырнай мәчетенең манарасын төзү өчен аерым проект булдырылган. Аны архитекторлар Малиновский һәм Хрущнович башкарган. Бырнай мәчете таштан төзелеп бетүгә аңа бик күп кеше йөри башлый. Беренче елларда мәчеттә берничә имам-хатип алышына, әмма 1881 елдан имам вазифаларына Шакир Кулиев керешә. Ул үзенең эшчәнлеген 1917 елгы инкыйлабка кадәр дәвам итә. Шакир Кулиев эшләгән заманда Бырнай мәчетенең абруе тагын да арта. 20нче гасырның 30нчы елларында Бырнай мәчетен Казан шәһәренең төп мәчете итү хакында фикерләр йөри, әмма шәһәрнең төп мәчете итеп Әл-Мәрҗани мәчетен билгелиләр. Татарстан Республикасының Үзәк башкарма комитеты карары нигезендә 1930 еллар ахырында Бырнай мәчетен ябалар. Мәхәлләгә мәчетне бары тик 1994 елда гына кайтаралар. Бырнай мәчетенә реставрация үткәрәләр. Бүгенге көндә ул гамәлдә булган мәчетләрнең берсе һәм һәр җомгада бирегә мөселманнар җомга намазына җыелалар. Бер мәчет тарихы тапшыруының бүгенге чыгарылышы шуның белән тәмам. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.